Начинаем. Эй! 2-2-4, 6-6-36. Нишләп Купрум Ханеф архивында йөри? Нишләп бүген безнең псибезләрнең сүзләре юк? Һәм башка сорауларга Типичный Татарин студиясы белән бергә без бүген җавап эзлибез. В общем, бүген сораулар була бик күп, һәм без аларга җавап табырга тырышырбыз. Итак, башладык. Килде синең артыңна. Эрл Кёнинг. Килде синең артыңна. Иттифак. Килде синең артыңна. Дали. Килде синең. Миндә 2 алма бар иде. Берсен сиңа бирдем, берсен үземә калдырдым. Мин үземнекен ашадым, син юк. Ничә алма калды? Синдә үзең эшеңдә бер алма бар үзен ул. 2 калды миндә. Калмады. Ашап бетерделәр. Миндә ашап алма калма, мин ашадым. 0 алма калды. Берәүдә калмады бит инде ашап бетердегез. 0. 48. Калмады. Миндә 4 бар. Берсен миңа бирдең, берсе синдә калды. Кемдә калырга тиеш? Кем ашады, кем ашамады, мин белмим. Миндә 2 алма бар иде. Мен берсен сезгә бирдем, берсен үзем ашадым. Күпме калды? Бердә калмады. Син математик мәле, шундый сораулар биреп торасың. Ничек бәгърем тагын мәртәбә әйтәләр? Логика карасаң, синдә тагы алма булырга тиеш. Кемдә? Бездә бер алма, синдә бер алма. Төгәл җавапны әйтсәк. Төгәл 32. Бер уйлап карасаң, берәү калырга тиеш. Икенче уйлап карасам, әгәр дә минем 2 грошым булса, берсен сиңа бирсәм, берсен ашасам, берәү дә калмас иде. Юк. Ансын да ала башар идем синнән кире. Ну син берсен ашасаң, миндә берәү калды. Берәү алма калды инде миңа биргәне. Ну мин уртаклашам сезнең белән, тагы ашасагыз. Сагынып киткәнне җәйлә. Килде кабат безнең якларга. 1 метрда ничә миллиметр? 100 генә. 1 метрда 10 сантиметр. Бу нәрсә математика фәнеме? А миллиметр? Миллиметр 100. 1 метрда ничә миллиметр? 5. 1 сәгатьтә ничә секунд? 5. Есть. 001. 1 метрда ничә миллиметр? 1 метрда 100 сантиметр булса, 100-ны тагын 10-га тапкырлыйбыз да 1000 миллиметр булады инде. 1000. 1 миллиметр. 1000 миллиметр. 1000 Точно. 1000 миллиметр. 1 метрда 100 сантиметр, а миллиметр 1000 шулай булады. Кто проживает на дне океана? Балалар, әйтегез әле безгә. Океан төбендә кем яши? Балык, краблар, җин, скатлар, анда тагын нәрсәләр, анда җин, диңгез җәнлекләре, үләннәре яшидер инде. Русалка. Океанның төбендә күп балыклар яши. Анары матур теге йолдызлар яши. Тагын. Аларны бит тотып караганым бар. Хайваннар, микроорганизмнар. Водоросли бар. Чынсынып, әсин. Миндә. Син яшисең. Күргәчтен әйтермен, яме. Рыба черт. Диңгез төбе балыклары. Камбала. Кышылык. Дельфин. Нептун. Тритон, трезубецлары белән. Бог. Медузадыр? Медуза Гаргона. Медуза? Титаник. Спанч Боб. Спанч Боб. Бананны күрсәт әле, пожалуйста, безгә. Бананыңны түгел, бананны. Ну, менә банан, ну, кулсыз инде, как бы, ниш. Колсыз бананны күрсәтеп булмый шул логика. Банан нет, это запретный плод. Нет, я не буду изображать. Только в интимной обстановке. Нишләп? Мин андый кеше түгел. Миндә юк бит банан. Менә нинди банан була. Нәрсәне? Бананны. Нинди банан? Фрукт, банан. Мин сезгә каян алыйм аны хәзер? Монтировканда офигенный тавыш була. Сезгә бананны күрсәтергә кирәк. Бөтенегезгә бергә. Давай. Я тебя никому не отдам, потому что ты банан. Я тебя никому не отдам, потому что ты банан. Я тебя никому не отдам, потому что ты банан. Я тебя никому не отдам, банан. Я тебя никому не отдам, потому что ты банан. Я тебя никому не отдам. Чистим банан. Я желаю жить. Сагынып киткәнне җәйлә. Килде кабат безнең якларга. Җәйге кояш үзе белән яшә безне ерак
Да. Нет. Да. Нет. Да. Эй! Купрум Менделеевтан табылган, Менделеев ишкен һәм башка кызыклы мәгълүматларны без бүген белдек. Аутхол башыннан? Прям башыннан. Достым песием, мин бит моны фуризит алам. Шуңа күрә давайте дальше төшерәбез Фарида. Дуслар, киләсе атнага хәтлек сез безне көтеп каласыз дип ышанып калабыз. Без дә сезне күрергә шат булабыз. Сезне көтәбез. Интифак, Шакур, бик кызу, круто. Сезнең белән иң эмоциональ ведущийлар Айдар, Фарида, Гөлназ һәм барысыннан да иң эмоциональный ведущий Райхан булды. Сезнең белән иң эмоциональ ВКонтакте татар төркеме типичный татарин. Килде синең артыңа, Эрл Кёнинг килде синең артыңа, Иттифак килде синең артыңа, Дали килде синең артыңа. Мин типичный татаринны бик каты яратам, сез молодцы вообще. Сәлам дуслар, исемнәрегез ничек була? Гөлназ. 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 Мин дә Гөлназ. Всем моим друзьям привет. Пачбобқа огромный отдельный сәлем. Егетләр, мин да сезгә карап тордым да бер соравым барлыга килде. Сезнең җинси ориентация белән бар да яхшымы? Иң зур сәлем Аграр университетка. Барысына зур сәлам. Барлык яшьләргә дә сәлем. Сезгә дә ике дивана. Бәхетле булыгыз, иптәшләр. Әнием, карама моны. Зинһар өчен. Карамасаң, сәлам әйтәм. Реально телевидение күрсәтәләр да? Реально? Все, аллах. Прям home видео безнең бүген.